Türkiye başkası Ankara'da 14 saat. İsəmsiz məxtəram tanışır. Bugün 2025 yılının 15 mart şinbəkin. Siz turdan efirde Türkiye Ovası Radyosu'nun Tatar tilindeki topşarını tanısınız. Bizim programma 19 metrlik kıska dolqının 15.360 kHz işlığından Türksat 3A hem Türksat 4A yarışları bilen 3 tapkırı w.trt.dinna.com internet adresi hem kısa telefonlarının TRT Dinna koşultasından Voice of Turkey Vot East Radio kanalından topşulu. Topşuğuzdan bugünkü çaralışında sınğı haberlerden sin 1000 yıllıqdan birinci şirege programısı bilen kızıklı temalar yazmasını takdim eterbiz. Topşuğuzda Kur'an-ı Kerim'nin Enfal suresinin birinci alıp 4. kadarga ayetleri ben başlayırız. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم صدق الله العظيم. Rahman ve Rahim bulgan Allah ismi bilen. Ey Muhammed, soğuşta olungan ganimet turunda senden sorular. Eyt sen olarga. Ganimetler Allah bilen peygamber koramaqında degen. Şuna göre eğer de siz mümin bulsağız, özara tatı bulağız. Allah'tan korkağız hem Resulüne itaat etiriz. Allah'ını zikir etkende onlarning yürekleri titrer. Ayetler okuganda onlarning imanı artar. Onlar bir tek Allah hükümlerine dayanıp iş etiler. Менә шулар була инде өчен мөкминнәр.
Алар намазларын дөп-дөрес укыйлар ва үзләренә иңдерелгән нигъмәтләрне Аллаһ юлында сарыф итәләр. Менә шулар була инде, чын мусульманнар. Алар өчен Аллаһ катында нинди дәрәҗәләр, ярлыклаулар ва бихисап ризык бар. Мөхтәрәм, сез Коръән Кәримнең Анфал сүрәсенең 1-нче алып 4-нче кадәрге аятларын һәм ачыклауларын тыңладыгыз. Türkiye avazı толкындарында сыңга хәбәрләр. Türkiye илбашы Рәҗәп Тайип Эрдоган Босния-Херцеговина дәүләт башлыгы шурасы әгъзасы Денис Бечирович белән Истанбулда очрашты. Илбашы Эрдоган Босния-Херцеговинада серб өлешенең башлыгы Милорад Додик хакында кабул ителгән хөкем карарыннан соңгы таракыятларның һәм барышның якыннан бик зур игътибар белән күзәтеп барылуын төбәк илләренең лидерлары белән дә элемтәдә булуын белдерде. Дәүләт башлыгы Эрдоган бу киеренкелекнең Босния-Херцеговинаның конституцион тәртибе һәм хукук өстенлеге кысаларында тиз арада бетерелүенең һәм Босния-Херцеговинада киң катлаулы иҗтимагый килешүнең өстенлек итү өчен тырышлык күрсәтелүенең зарурлыгын, Босния-Херцеговинада бердәмлекнең һәм бөтенлекнең мөһим булуын, сепаратистик алымнарның кабул ителмәслек булуын әйтте. Илбашы Эрдоган региональ һәм глобаль иминлек проблемалары арткан шушы көннәрдә Балканда хузурның һәм тотрыклыкның сакланып калуының әһәмиятле булуын, Төркиянең Босния-Херцеговинаның җир бөтенлегенең, мөстәкыйльлегенең һәм конституцион тәртибенең сакланып калуын, тынычлыкны һәм тотрыклыкның дәвам ителүен һәм бөтен үлчәмнәре белән якларга дәвам итәчәген билгеләп узды. Türkiye Тышкы эшләр министры Хакан Фидан Сүриядә террор эшчәнлегенә катышкан кораллы төркемнәрнең тигезләмәдән чыгуының зарурлыгын белдерде. Министр Фидан Милли саклану министры Яшар Гүләр һәм Милли күзләү оешмасы башлыгы Ибраһим Калым белән бергә ясаган критик Димәшк сәфәрен аңлатты. Иминлек һәм үсеш мәсьәләләренә кузгатылуын белдерүче Фидан яхшы һәм нәтиҗәле сәфәр булды дип әйтте. Фидан Сүриядә Димәшк җитәкчелеге белән ПКК террор оешмасының бәйләнешле төркеме булган Сүрия демократик көчләре арасында төзелгән килешүне Төркиянең якыннан күзәтүен дә искәртеп узды. ПККга корал ташлау чакыруында бәйләүче Фидан ясалган чакыруга игътибар итәргә, моны тарихи форсат буларак күрергә кирәк. Оешма моны нигез итеп кабул итәргә һәм үзен таркату барышын башкарырга тиеш дип әйтте. Төньяк Кипр Төрк Җумһурияте илбашы Эрсин Татар Төньяк Кипр Төрк Җумһуриятенең суверен тигезлегенең танылуының зарурлыгын әйтте. Эрсин Татар Швейцариянең Женева каласында оештырылачак Кипр темалы җыелыш алдыннан белдерү ясады. Татар ике дәүләтле шешелешнең моннан ары котылгысыз булуын белдерде. Төньяк Кипр Төрк Җумһуриятенең Женевада ялгыз булмаячагын җиткерүче Татар Төркия белән бергә өстәлдә урналачагын искәртеп узды. Федераль шешелеш барышының инде гамәлдә булмавына басым ясаучы Татар ике дәүләтле шешелешнең моннан ары котылгысыз булуын белдерде. Төньяк Кипр Төрк Җумһурияте дәүләт башлыгы халкыбызны изоляциядә яшәргә хөкем итүдә бернинди аклану була алмый. 60 елдан артык инде Кипр Төрк халкы һичбер гаибе булмавына карамастан төп кеше хукукларыннан мәхрүм ителә. Моны бетерүнең вакыты җитте. Женева җыелышына утрауның киләчәген сөйләшергә барабыз дип әйтте. Төньяк Кипр Төрк Җумһуриятенең суверен тигезлегенең танылуының зарурлыгын белдерүче дәүләт башлыгы турыдан-туры учышлар һәм сәүдә алтындагы киртәләренең бетерелүенең мөһимлегенә игътибарны юнәлтте. Гренадиядә сайлауны җиңгән Демократик партиясе лидеры Йенс Фредерик Нильсон Америка Кушма Штатлары илбашы Дональд Трампның утрауны аннексияләчәге турындагы сүзләренең кабул ителмәслек булуын белдерде. Демократик лидеры Нильсон социаль медиа аккаунтыннан белдерү ясады. Нильсон
Trumpның белдерүе моның кебек вазгыятьләрдә бердәм булуыбызның зарулыгын тагын бер кат күрсәтә, дип әйтте. Нилсон моңа кадәр дә без ни Акышлы, ни дә Даниялы булырга телибез. Без Гренландиялы булырга телибез. Киләчәктә үз бәйсезлегебезне телибез. Илебезне дә аның Трампның өметләре белән түгел, үзебез төзергә телибез, диде. Трамп кичә Гренландиянең Акыш тарафыннан аннексияләнәчәкме юкмы дигән сорауга, минемчә, бу тормышка ашачак. Бу мәсьәләдә без килешү төзергә мәҗбүр һәм Дания моны ясый алмый. Дания белән сөйләшәбез, милли иминлегебез өчен моңа чыннан да ихтыяҗыбыз бар, дип җавап биргән иде. Төркия 23 яшка кадәрге Авропа көрәш чемпионатында 16 медаль яулады. Албания башкасы Тиранда оештырылган чемпионат грек-рим стиле ярышлары белән төгәлләнде. Грек-рим стилендә гомуми классификациядә Грузия 133 очко белән беренче, Украина 99 очко белән икенче, Төркия исә 98 очко белән өченче булды. Төрек спортчылары 7 көнлек чараны 4 алтын, 1 көмеш һәм 11 бронза белән бергә барлыгы 16 медаль белән тамамлады. Мөхтәрәм таңшарсыз Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр тыңладыгыз. Популяр видео уеннарын уйлаган чакта сез мөгаен хәрәкәт, спорт, сугышлар һәм тиз темплы маҗараларны күз алдына китерә торгансыздыр. Сезне урыныгызда тотып торучы уеннар шулай бит инде. Әмма видео уеннарының тагын да күбрәген эшли алуын хыял итә аласызмы? Алар дөньяның иң зур проблемаларының берсен хәл итәргә ярдәм итә алсалар, ничек булыр иде микән? Бүгенге язмабызда мөхитне һәм климатны саклауга юнәлгән видео уеннары турында сүз алып барабыз. Уен программаларын әзерләүчеләрнең кайберләренең гадәттә бергә каралмаган ике әйбернең уен дөньясын һәм экологик эшчәнлекне ничек итеп берләштерүен карап чыгарбыз. Шушы уеннарның берсе Көньяк Африкалы дизайнер Сэм Альфред ясаган Terra Nil исемле стратегия уены. Көпчелек уеннардан айырмалы буларак, империяларны төзү яки яулап алу урынына Terra Nil экосистемаларны торгызуга юнәлгән. Сезгә пычранган урыннарны чистарту, агачлар утырту һәм бөек барьер рифы кебек табигый мөгъҗизаларны саклау бурычы бирелә. Бу уен гадәти стратегия концепциясын киресенә әйләндереп, планетаны яхшыртуны төп максат итеп куя. Terra Nil 2023 елның мартында чыкты һәм инде 300 меңнән күбрәк кеше тарафыннан уйналды. Ләкин бу үзгәреш җиңел булмады. Сэм Альфред конфликт һәм яулап алу кебек типик элементлар булмаганы өчен күпчелек кешеләрнең уенга шикләнеп каравын белдерә. Ул әйләнә-тирә мөхитка зыян китермичә дә кызыклы стратегия уенын ясап булуын исбатларга теләде. Һәм ул бу миссиядә ялгыз түгел иде. 2017 елда шәһәр төзү уены Cities Skylines Green Cities дип аталган махсус киңәйтелгән пакет чыгарды. Бу пакет уенчыларга пычрануны идарә итеп һәм яңартыла торган энергияне тәшвик итеп пропагандалап, экологик чиста шәһәрләрне төзү мөмкинлеген бирде. Әмма бу да хәтта кайбер бәхәсләрне китереп чыгарды. Уен артындагы студияның башкарма директоры Марина Халлейкейнен кайбер уенчыларның чын дөнья мәсьәләләрен уенга керткәннәре өчен уенны бозуларын уйлавын әйтә. Ләкин уенны ясаучылар уен уйнаучыларның шәһәрләрне яшел итәргәме юкмы икәнлеген сайлауда ирекле булуын белдерде. Бу уеннарның уңышы уеннарда экологик темалар өчен урын барлыгын күрсәтә. Һәм бу мәсьәләдә бары тик бәйсез уен ясаучыларны ачмый. Civilization кебек зур башчылар да климат кризисы элементларын уенга кертеп, иң зур франшизаларның да хәтта бу вазгыятны игътибарсыз калдырмавын күрсәтә. Дөнья күләмендә якынча 3 миллиард кешенең уен уйнавын күз алдына китергән чакта климат активистларының уеннарны
үз юлламаларын тарату өчен көчле усул буларак күрүе мәгълүм. Чыннан да Birleşmiş Milletler Uyuşması misyonu 1.5 дип аталган үз уйынын булдырды. Әлеге уйынның 6 миллионнан күбрәк кешегә барып җитеп, аларны климат проблемалары турында хәбәрдар итүе әйтелә. Уйын индустриясында бу темаларны кертүгә юнәлгән үсәвәрүче хәрәкәт бар. 2020 елда студиялар, сәүдә төркемнәре һәм инвесторлар Playing for a Planet дип аталган альянс төзеделәр. Алар уйыннарга күбрәк экологик темаларны кертү өчен эшлиләр. Green Game Jam кебек чаралар үткәреп, уйыннарны эшләүчеләрне үз проектлары белән кызыксындыра. Моннан тыш, 2019 елда Халыкара уен эшләүчеләр ассоциациясе климат белән бәйле махсус бүлекчә булдырды. Аларның максаты уеннарның көчен кулланып, катлаулы мәсьәләләр, шулчаттан климат кризисы турында кешеләрне хәбәрдар итү. Бүгенге көндә шушы бүлекчәдә якынча 1500 профессионал бар. Алар климат үз агын видео уеннарына кертү өчен бергә эшләүче уен ясаучылар, профессорлар һәм экология белгечләре. Шулай итеп, Terranil, Green Cities яки аннан соңгы зур уен аркылы шунысы ашык рәвештә билгеле. Видео уеннар мохитны саклауны, экологияны безгә яңа юллар белән өйрәтә ала. Алар безне планета турында башкача уйларга илһамландыра ала һәм бәлки чын дөньяда гамәл кылырга да этәргеш бирәләр. Бүгенге язмабызны тыңлаганыз өчен рәхмәт. Яңа очрашуга кадәр хәбәрдар булырга дәвам итегез. Мен еллыкның беренче ширеге. Мен 2020 елның 11 мартында Бөтендөнья сәламәтлек саклау оешмасы Кытайда башланган COVID-19 кизүен рәсми рәвештә дөнья күләм пандемия дип игълан итте һәм барлык илләрдән саклык чаралары күрүне сорады. Иң беренче 2019 елның 17 ноябрендә Кытайның Ухан шәһәрендә барлыкка килгән бу авыру бик тиз арада Кытайда, аннан соң Европага һәм бөтен дөньяга таралды. Кешедән кешегә йыга торган, даруларга һәм вакциналарга җавап бирмәгән үпкә авыруы буларак башланган бу йыгышлы чирнең вакыт үтү белән кеше организмының башка органнарына да зыян китерүе ачыкланды. Дөнья күләм пандемия игълан ителгәннән соң битлек кию, комендант сәгате кебек чаралар кертелде. Ил шикләрен ябу, логистик эшчәнлекне туңдыру исә халыкара сәүдәне дә туктатты. Пандемия башланып 4 ел узганнан соң ачыкланган саннар күрсәткәнчә COVID-19 вирусы якынча 700 миллион кешегә йыкты. Кискен чаралар һәм дөнья күләм вакцинацияләүгә карамастан 7 миллионга якын кеше бу вирус аркасында вафат булды. 2023 елның 5 майында Бөтендөнья сәламәтлек саклау оешмасы COVID-19 кизүенең глобаль ашыгыч хәл булмавын рәсми рәвештә игълан итте. Әмма пандемия вакытында булган вакыйгаларның бигрәк тә икътисад өлкәсендә бүгенге көнгә кадәр тәэсире дәвам итә. Чернобыль атом төш станциясе фаҗигасыннан соң бөтен дөньяда атом төш станцияларының киләчәге турында бәхәсләр барганда 2011 елның 11 мартында Япониядә булган 9 бал зурлыгындагы зур көнчыгыш Япония җир тетрәве кешелек цивилизациясының нинди зәгыйф булуын тагын бер тапкыр күрсәтте. Япониянең Сендай шәһәренең океан киңлекләрендә булган бу 6 минутлык җир тетрәү һәм аның нәтиҗәсендә барлыкка килгән цунами 20 меңгә якын кешенең үлеменә миллиардларча доллар зарарга китерде. Әмма иң зур зыян турында дөнья җәмәгатьчелеге бер көннән соң белде.
Зилзилә төбәгенә якын урнашкан Фукусима атом төш электр станциясын тәэмин итүче электр шелтәре цунамидан зарар күрде. Нәтиҗәдә станциядә электр бирү тукталды. Бу проблемадан соң суыту системасындагы җитешсезлек реакторлар эчендә өлешчә эрү һәм шартлаулар китереп чыгарды. Реакторлардагы радиоактив су диңгезгә акты. Шулай ук югары температура аркасында пар рәвешендә һавага да таралган радиация 21 гасырның беренче чирегендәге иң зур экологик фаҗигаләрдән берсенә әйләнде. Меңләгән кеше бу төбәктән эвакуацияләнде. Фукусима атом төш электр станциясе казасы 1986 елда булган Чернобыль фаҗигасыннан соң иң зур экологик фәлахәткә китергән атом төш казасы булды. – 2004 елның 11 мартында Испания башкаласы Мадридта бер үк вакытта бомбалы һөҗүмнәр булды. Мадридтагы поезд станцияларына оештырылган һөҗүмнәрдә 191 кеше гомерен югалтты, 1800дән артык кеше җәрәхәтләнде. Һөҗүмне Әл-Каида террор оешмасы үз өстенә алды. – 2019 елның 15 мартында дөньяның иң тыныч илләреннән саналган Яңа Зеландиянең Крайстчерч шәһәрендәге 2 аерым мәчеттә мөселманнарга һөҗүм ясалды. Әл-Нур мәчете һәм Ленвуд ислам үзәгендә җомга намазы укыган мөселманнарга кораллы һөҗүм нәтиҗәсендә 51 кеше гомерен югалтты, 49 кеше җәрәхәтләнде. Бу вакыйганы онытылмаслык кылган нәрсә һөҗүмнәр һөҗүм итүчеләр тарафыннан минутлар дәвамында социаль медиада турыдан-туры күрсәтелде. Зур шартлау, кара тишекләр һәм квант механикасы өлкәсендәге эшчәнлеге белән танылган дөньяның иң ихтирамлы галимнәреннән берсе булган Стивен Хокинг 2018 елның 14 мартында 76 яшендә вафат була. Ян-як амиотрофия склерозы сәбәпле сөйләшү сәләтен югалтуга карамастан, ул үзенең фәнни эшчәнлеген дәвам итә. Хокингның китаплары 40тан артык телгә тәрҗемә ителә. Меңьеллыкның беренче чиреге. Мактарам тыңлаучылар, Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшырулары шушының белән ахырына якынлашты. Безнең программа һәр көн Төркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 2дә 19 метрлык кыска толкынның 15360 килокесешлегеннән Түрксат 3А һәм Түрксат 4А яшьне белән 3 тапкыр w.trt.net.tr интернет адресы аша вот из радио каналыннан тапшырыла. Ярты сәгатьлек тапшыруларыбызның кабатлавын Төркия һәм Казан вакыты белән сәгать кичке 8нче яртыда 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А яшьнәре белән 3 тапкыр w.trt.net.tr интернет сәхифәсе аша вот West радио каналыннан тыңлый аласыз. Әлегә без сезнең белән сау булашабыз. Эфирдә киләсе очрашуга кадәр.